Тапшырының алдагы котлау сәламен без Николаевка районы Зур Ширикле авылына юллыйбыз. Бүген үзенең 50 яшьлек алтын юбилеен хөрмәтле милләттәшебез Мөнирә Ибрагим кызы Нугайбекова каршылый. Онтылмаслык гомер бәйрәме белән ихластан аны яраткан тормыш иптәше Җәмил, кызы Алсу, улы Хамза, кияве Камил, килене Мәдинә, оныклары Алия, Хамид, Ильяс котлап, иң җылы теләкләрен ирештерәләр. Йөрәгемнең түрендә иң олы урын алган кадерле, яраткан хатыным. Яшьлек таңында очраткан гомерлек мәхәббәтем, сөекле тормыш иптәшем. Бүген синең гүзәл бәйрәмең. Менә инде әкрен генә без синең белән матур пар, тулы бер гаилә булып, бердәм, тату гына балаларыбызны үстереп, картлык көннәренә якынлашабыз. Инде без гаилә дигән дәүләтне булдырып яши башлаудан да байтак еллар узган. Бер генә мизгелгә дә үз гомеремдә сине яр итеп сайлаганыма үкенгәнем юк. Киресенчә, Аллаһыма мең рәхмәтләр әйтеп яшим. Сине миңа терәк итеп биргәнгә. Синдәй хатыннар бөтенләйгә җир шарында да юктыр. Мин моны беләм һәм Аллаһы Тәгаләгә миңа шушындый язмыш бүләге биргәнең өчен шөкер кылам. Яратам дигән сүземне кабатлыйм кат-кат бүген. Аяз булсын гомереңдә һәр вакыт синең күгең. Рәхмәт җаным, сөйер өчен биргәнеңә дәрт миңа. Туган көндә бүләгем тик зур мәхәббәтем сиңа. Синдәй тормыш иптәшләре меңнәргә тик бер була. Минем кебек бәхетлеләр дөньяга сирәк туа. Күз тимәсен гаиләбезгә, тигез гомер язылсын. Юлыбызга бары бәхет, бары шатлык агылсын. Туган көндә синең күзләреңә рәхмәт карап килә әйтәсе. Насыйп итсен бергә газизкаем 100 яшьләргә барып җитәсе. Булгандыр ул рәнҗетелгән көннәр. Килсә хәлләреңнән гафу ит. Матур гомер күзләреңә кадәр минем белән бергә кереп кит. Баш очыңда һәр чак аяз булсын, җылы кояш кына елмайсын. Булган бөтен борчу кайгыларың ерак кына артта ул калсын. Күр әле син, матур тормышыбыз оныкларда булды киләчәк. Син бит безнең иң хуш исле гөлем, иң матур үскән ал чәчәк.
жеңіл болар. Иллахи шулай етсең, шынлап та жеңіл болар. Иллахи шулай етсең, шынлап та жеңіл болар. Иллахи шулай етсең, шынлап та жеңіл болар. Әни ул һәрбер бала өчен саклаучы да, яклаучы да. Җылаганда күз яшьләрен сөртеп алып юата алучы да кеше бит. Сөеклебез, төн йокыларыңны йокламыйча, көндезен бары безнең хакта уйлап яшәгәнеңне бер көндә онытмабыз без. Һәм ахыр сулышыбызга кадәр күкләрдән сиңа саулык сорарбыз. Әниебез безне генә түгел, ә инде оныкларын да тагы да ныграк яратып, сөеп, иркәләп үстерешә. Әйе, үстерешә. Яраткан әниебез, менә инде кабат туган көнең җитте. Син әле яшь, әмма инде байтак тәҗрибә туплаган хатын. Рәхмәт сиңа, әниебез, әбекәебез, төн йокыларыңны йокламыйча безне иркәләп үстерүеңә, олы тормышка басарга ярдәм итүеңә. Күзләреңдәге бәхет очкыннарыңны саклап кал. Ходай сиңа озын гомер бирсен. Син безнең гаиләбезнең төп җылылык чыганагы. Һәр иртәң синең кояшлы булсын. Нык сәламәтлек һәм иминлек, хыялланырга һәм үз хыялларыңны тормышка ашырырга көч һәм теләк телибез. Син безнең бик сабыр һәм көчле шәхес. Бер кайчан да тормыштан уфтанмыйсың. Бу изге эшләрең өчен меңләгән саваплар сиңа насыйп булсын. Әниемнең туган көне алтын төсенә чумган. Димәк, бүген аңа бары 50 яшь икән тулган. Син яшь әле, бик матур да, бик кадерле кешебез. Бәйрәмең белән котларга матур сүзләр эзлибез. Тик сиңа тиң сүзләрне без таба алмыйча интектек. Чөнки синнән гүзәлрәк берни дөньяда юк дидек. Барсы өчен рәхмәт сиңа, яраткан фәрештәбез. Туган көнең белән котлап башыбызны иябез. Иң мөһим теләгебез ул бетмәс төкәнмәс саулык. Саулык ул матур тормышта иң олы булган байлык. Кадерле Мөнирә Ибрагимовна, якыннарыгызның бар теләкләре дә тормышка ашсын. Гомерегез матур, ә бәйрәмегез күңелле үтсен. Алдагы җыр сезнең өчен генә яңгырый. Шатлыкларың торган, онытылып, борчуларың булган җитәрлек. Шуңа бәйрәмнәреңне җибәргәнсең, тыйнакына итеп үткәреп. Әниемнең туган көне бүген, ярар инде әни елама. Онытмадым ничек иде буны дим, ябыр елмая бер саулама. Әниемнең туган көне бүген, ярар инде әни елама. Онытмадым ничек иде буны дим, ябыр елмая бер саулама. Каушап калган нурлы йөзләреңә, ак яулыгың бигрәк килешә. Борчылмалы син болай да матур, әди күлмәк кигән килештә. Әниемнең туган көне бүген, ярар инде әни елама. Онытмадым ничек иде буны дим, ябыр елмая бер саулама. Әниемнең туган көне бүген, ярар инде әни елама. Онытмадым ничек иде буны дим, ябыр елмая бер
Sevinçler белән табын тулды, куанычлар күбрәк ананда. Җаныбызга җылы кояш булып, яшәми шулай һаманда. Әниемнең туган көне бүген, ярар инде әни елама. Онытмадым ничек иде булдым, ярар елма ягыр сылама. Әниемнең туган көне бүген, ярар инде әни елама. Онытмадым ничек иде булдым, ярар елма ягыр сылама. Әниемнең туган көне бүген, ярар инде әни елама. Онытмадым ничек иде булдым, ярар елма ягыр сылама. Әниемнең